Исәнмесез, кадерле укучылар. Минем сезнең өчен бер яңалыгым бар. Бүгенге дәрестән башлап без микроконтроллерлы схемаларны өйрәнә башларбыз. Микроконтроллерлар белән эш итү ул без өйрәнгән радиоэлектрон компонентлар белән генә эш итү түгел, ә программалар язу кебек процессны да үз эшенә ала. Моңардан куркырга кирәк түгел, адым-адым без һәрберсен өлгертербез. Нәрсә соң ул микроконтроллер? Гади тел белән әйткәндә, микроконтроллер ул бер чип рәвешендә ясалган компьютер. Аның бар үзенең процессоры, хәтере һәм ул мәгълүматны кабул итә, саклый һәм ниндидер математик гамәлләр башкара ала. Шулай итеп, без язган программалар микроконтроллерның хәтеренә урнаштырыла һәм әлеге программа нигезендә безнең микроконтроллер үзенә тоташтырылган барлык җиһазлар белән дә идарә итә. Конструктив яктан безгә микроконтроллерга турыдан-туры үзебезнең резисторларны, транзисторларны, диодларны тоташтыру авыр булыр иде. Бәхеткә каршы инженерлар бүгенге көндә бу эшне җиңеләйтә торган бик күп төрле махсус платалар булдырган. Сезнең алда Италиядә җитештерелгән Arduino Uno платасы. Плата үзәгендә Atmega 328 маркировкалы микроконтроллер. Игътибар итсәгез, микроконтроллерның 28 контакты бар һәм алар һәммәсе диярлек платаның махсус контакт урыннарына кабатланылган. Нәтиҗәдә, әүвәлге дәресләрдә кулланылган типтагы үткәргечләр ярдәмендә без җиңел генә микроконтроллерның һәр контактына тоташа алабыз. Сезгә бер үрнәк тә күрсәтеп китәм. Макет платасында 7 сегментлы индикатор белән схема җыелган һәм 8 үткәргеч тоташа платаның 5-нче, 6-нчы, 7-нче, 8-нче, 9-нчы, 10-нчы, 11-нче һәм 12-нче контактларына. Өстәмә 2 үткәргеч тоташа 5 вольт һәм җир контактларына. Җир инглизчә була ground. Шуңа платада GND дип кыскартылып билгеләнә. Киләсе биттә исә чагыштырмача җиңелрәк макетның үрнәге. Рәсемгә игътибар итсәгез, аның өске өлешендә макетның кайсы контакт урыннарына тоташтырырга кирәклеге күрсәтелә. Бу очракта без тоташабыз 13-нче контакт урынына һәм җиргә, инглизчә ул GND дип билгеләнгән. Италиядә җитештерелгән Arduino Uno платасы ул тулысынча ачык һәм бушлай продукт. Ягъни әлеге платаның бөтен схемалары, программалары, алар бөтенесе ачык кулланылышта һәм тулысынча бушлай. Киләсе биттә игътибар итегез, әлеге схеманың безнең илдә җитештерелгән тулы аналогы Iskra Uno сурәтләнгән. Шулай ук биредә тасвирланган әлеге платаның һәр контакт урынына хас функцияләр. Контроллер хәтеренә йөкләнгән программаның үтәлешенә карап, һәрбер контакт үзенә тиеш тәртиптә, ләкин билгеле бер функциональ шикләрдә эшли. Программалар язуга күчкәнче, безгә үзебезнең компьютерларга урнаштырырга кирәк булачак махсус программа. Моның өчен интернеттан ачабыз Amperka сайтын. Үзегез куллана торган эзләү системасында экраннарда китерелгән мәкаләнең шапкасын Arduino IDE установка и настройка дип язсагыз, беренче сылтама булып ук табылачак. Һәм инде әлеге биттә табып, сез үзегезгә саклый аласыз кирәк булган урнаштыргыч файлны, шулай ук программаны үзегезнең компьютерга дөрес урнаштыру өчен кирәк булган барлык күрсәтмәләр дә әлеге биттә китерелә. Әгәр дә сезнең компьютерда Windows системасының соңгы яңартулары урнаштырылмаган булса, сезгә кирәк булырга мөмкин өстәмә драйвер. Моның өчен шулай ук экраннарда күрсәтелгән битнең шапкасын Iskra Uno инструкция примеры дип Google яисә Яндекска язып, эзләп табарга кирәк була менә бу битне. Һәм язманың иң азагына төшсәгез, анда бар берничә сылтама. Шулардан сайлыйбыз установка драйверы дигән язылысын һәм йөкләнгән файл белән шулай ук компьютерга урнаштырабыз драйвер. Инде әлеге файлларның һәм программаларның безнең компьютерга урнаштыру этабын аерым тәфсирләп сөйләп тормыйм, биредә барлык гамәлләр дә стандарт. Дәресебезнең практик өлешендә без сезнең белән танышып китербез Arduino программасының интерфейсы белән, шулай ук эшләтеп карарбыз берничә гади генә программаны, ә хәзергә исә дәресебезнең беренче өлеше тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.